Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Бүгенге очрашуыбыз белән без музыкаль алифба дигән дәресләр циклын ачып җибәрәбез. Бу дәресләрдә без синтезаторда яки фортепианода татар халык көйләрен уйнарга өйрәнербез. Шуны әйтәсе килә, без кулларны кую, сольфеджионың теоретик материалын өйрәнү кебек бурычларны куймыйбыз. Безнең максат кулдан карап таныш булган көйләрне уйнарга өйрәнү һәм ноталар турында иң гади белем алу. Татар халык авыз иҗаты музыкасының 1000 еллык тарихы бар. Бөек шагыйребез Габдулла Тукай халык әдәбияты дигән мәкаләсендә халык җырлары безнең бабаларыбыз тарафыннан калдырылган иң кадерле, иң кыйммәтле мирас. Халык җырларының шулай җәүһәр якутлардан да кыйммәтле бер нәрсә булганы өчен дә аларга әһәмият бирергә кирәк. Аларны югалтмаска, иҗтиһад итәргә кирәк дип язган иде. Бүген без музыкаль авазларның ничек аталуын, аларның клавиатурада урнашуын беләчәкбез һәм чу-чу-чудия исемле татар халык җырын өйрәнәчәкбез. Музыкаль авазлар җидәү генә: до, ре, ми, фа, соль, ля, си. Ничек алар клавиатурада урнашканнар? Игътибар белән карыйбыз. Биредә ак һәм кара клавишлар бар. Ак клавишлар рәттән тезелгәннәр, каралары башта икесе янәшә, аннары өчесе янәшә урнашканнар. Клавиатураның буеннан-буена шулай бара. До авазлы клавишы ике кара клавиша алдында урнашкан. Аннан югарыга уңга таба ак клавишалар буйлап ре, ми, фа, соль, ля, си авазына кадәр булган башка авазлар урнашкан. Аннары тагы до авазы башлана һәм барысы да яңадан абатлана. Аерма бары тик шунда гына: до авазының берсе нечкәрәк, нәфисрәк яңгырый, икенчесе түбәнрәк, калынрак. Бөтен авазлар белән шундый ук хәл. Чу-чу-чудия дигән җырны өйрәнә башлаганчы, аны Рина Сәгыйтова башкаруында тыңлап алыйк. Җыр до клавишасыннан башлана. Клавишаларга бармак очлары белән басырга тырышабыз. Ноталарда баш бармак беренче, имән бармак икенче, урта бармак өченче, атсыз бармак дүртенче һәм чәнти бармак бишенче саннар белән билгеләү системасы кабул ителде. Игътибар итегез, ноталарда ике сызык белән ике нокта бер-берсенә караган очракта, димәк, җырның бу өлеше берничә тапкыр кабатлана. Бу җырда 3 тапкыр кабатланырга тиеш. До, ре, ми, соль. До, ре, ми, соль. Ми, ре, ми, соль. Ми, ре, ми, соль. Ми, ре, ми, соль. Ми, соль, ми, ре, до. Җырны кечкенә кисәкләргә бүлеп өйрәнәбез. Беренче кисәк: до, ре, ми, соль. Тагын бер кат кабатлыйбыз. До, ре, ми, соль. Икенче кисәге: һәрбер нотаны икешәр тапкыр уйнайбыз. До, ре, ми,
ми, соль. Соль озынрақ бір генә тапқыр яңгырый. Тағы бір қат қабатлайбыз. До, ре, ми, соль. Üçüncü кисәккә күчәбез. Ми, ре, ми, соль. Кабатлыйбыз. Ми, ре, ми, соль. Бу кисәктә кабатлау билгесе реприза бар. Җырны сүзләр белән җырлаганда бу өлешне 3 тапкыр кабатлыйбыз. Һәм 4нче кисәк. Ми, соль, ми, ре, до. Тагын бер кат кабатлыйбыз. Ми, соль, ми, ре, до. Хәзер без бу җырны баштан ахырына шая уйныйбыз. Чудия. Тыштың миләш буена. Тышым миләш буена. Ике акказ утыра. Иксен алсаң күп була. Берсен алсаң аз була. Тагын бер вариант. Ике кулда бер үк авазларны уйный. До беренче бармак белән уң кул башлый, 5нче бармак белән сул кул башлый. Шул ук нотаны астарак. Без дәрестә күрсәткән кебек, һәр өлешне берничә тапкыр кабатларга кирәк. Аннары җырны тулысынча беренче тапкыр уйнарга кирәк. Бүгенге дәрес шуның белән тәмамланды. Киләсе очрашуга кадәр.